күйеуге шығарға тәқдим жасадылар. Аллаға шүкір қызым. Тез арада тамадаға шолтыратық. Теге Сүбереше топаңны хатırlыйсың мы? Yok. Eyde Татар Продакшн егетлерін чоқырабыз. Заманча, креатив туйлар. Татар Продакшн Qozonda. Телефон 250 111 8. Сәлем, дуслар! Сәлем, тамашашылар! Мен нишләп сен алай итәсең? Чөнки мин яңадан татар грамматикасын укый башладым. Ул модны. Тамашашылар, тамаша, тамыр, ш, ясагыч, лар кушымта. Ну син малай, әфәрин. Алайса, башлыйбыз! Башлыйбыз. Баш тамыр, лы ясагыч. Камил, аңладык. Әйдәгез, башлыйбыз! Башлыйбыз, дуслар. Сәлем! Сәлем сөт яратмый, ләкин кофены сливки белән эчә торган кешеләр, пантушкалар, сәлем! Сәлем апрельдә туй ясый торган парлар. Нигә алар? Чөнки безнең апрельдә туйлар әз. Сәлем! Сәлем! Гөлназ Баталова, Вероника Кузнецова, Альбина Маклакова һәм Әлфинә Азгамова! Нигә алар? Чөнки алар шаллы кызлары. Сәлем! Бүген безнең тапшыру ахырында кунакта салават. Шуңа күрә ахырга кадәр карап бетерегез. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. 1, 2, 3, шуп-шарт! Киттек! 5-нче урын. Салават Миниханов. Барма. Барам. Менә ул Татарстанның иң хәйләкәр кешесе, әйме? Нишләп алай? Бәй, уйлап кара. Исеме Салават, Ага. фамилиясе Миниханов. Отчествосы беләсеңме нинди? Нинди? Владимирович. Салават Владимирович. Владимир улы. Алло. Қойдамысың? Ие, мен юлдайын да. Ну, көпір күтірге бұлайын дейді тезірек. Ай, барам. Бара. Амил, ул жыр түгел ул. Бара. Менә кризис бәргән, Хәтта Салават Миниханов та шестеркага утырган. Qarayman da suratingga, Sekimli yuzlaringga, Unutulib бар dunyomni. О, Салават молодец. Койнар су салып дөрес эшләде. Салават механик. Юк, ул механик түгел, ул Салават миниханик. Миниханик. Күңелемнең хисләргә, Без икәү генә бу җирдә. Күрдеңме? Ознакайда һаман акча урынына бодай. Әйдә миниатюра күрсәтәбез. Ой, сөйләмәде тәскирә. Тукта. Исәнмесез? Исәнмесез? Сатасызмы? Сатам. Менә бу чәчәкләр күпме тора? Буларымы? 10 бодай. 10 бодай. 10 бодай. Булары? Булары 15 бодай. 15 бодай. Бәйләрегез сезнең. Менә бу розалар ничә? Буларымы? 25 бодай һәм 1 кара бодай. Кара бодай? Кара бодай. Минем кара бодайны күргәнем дә юк. Синең бармысың вообще? Менә Ярты бодай. Ромашкалар ал. Ромашкалар. Давайте. Orada yok bir sirde, Мәхәббәт сүзсез генә, Tuyar biz иреннәрдә. Барам яныңа син күгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә, Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә. Салават! Син бит не Салават! Барам яныңа син күгенә, Унмам сөю кошыда йөрәгеңә, Калам яныңда мин мәңгегә, Без булырбыз гел бергә.
Рамил, әнеге аның машинасын эвакуатор алып китте. Чөнки ул Ознакай штатының 2 законын бузды. Ознакай штаты? Әйе, һәм аның законнары. Менә, мәсәлән, беренче закон. Ознакай штатында руль артында җырлап йөрергә ярамый. Икенче закон. Ознакай штатында шестерка машинасында пятерка iPhone белән йөрергә ярамый. 6нчы iPhone булырга тиеш. Шундый кызыганда законнар. Атагын нинди законнар бар? Менә кара. Ufukta quyosh qizara. Мында икенче музыка булырга тиеш. Dengizdan yorg'a toba. Senga iltir yo'llarima. Dolqinlari solar. Kelirmen yog'imli jilday. Irkalab nozli kuyday. Tinglasang yurak sirlarim. Beriliblar hislarga. Монда да икенче музыка кирәк. Бой! Последний бой этого мира! На смерть! Qo'lam yoningda men manginga. Biz bularmiz gel birga. Boram Күрдеңме нинди реакция булды Салаватның? Минемчә аңа беләсеңме нәрсә әйттеләр? Нәрсә? Салават, сиңа Оскар бирделәр. Салават, синең бакчада нефть таптылар. Салават, драконны күрсәт әле. Anana sen kuguna. Ummam seyu qo'shida yuragingga. Qo'lam yoningda men manginga. Biz bularmiz gel birga. Живьем, брать демона! Boram yoningga sen kuguna. Ummam seyu qo'shida yuragingga. Qo'lam yoningda men manginga. Тагын бер законны бузды Салават. Менә бит. Атта матур куртка киеп йөрергә ярамый язылган бит. Biz bularmiz gel birga. Boram yoningga sen kuguna. Ummam seyu qo'shida yuragingga. Qo'lam yoningda men manginga. Biz bularmiz gel birga. Boram yoningga sen kuguna. Ummam seyu qo'shida yuragingga. Qo'lam yoningda men manginga. Biz bularmiz gel birga. Барам. Күпме шалтыратырга буласың? Менә кай йөрдең, шунда бар. Ознакай штатының законнары тагын бар бит әле. Әйдә укып чыгабыз. Киттек. Әгәр әтәч иртәнге 4-тә кычкыра икән, димәк сәгать 12-дә тәмле аш була. Әгәр дә тавык кызыл эшле калюш эшенә аштан соң второйда була. Әгәр дә күл янында машинаны юасың икән, юып бетергәч, күлнең суын алыштырырга тиеш. Сваркага карарга ярамый, чөнки ул синеке түгел. Шестеркада 5-нче iPhone белән, ансын син укыдың бит. Әйе. Мулла азан укыган вакытта анекдотлар сөйләргә ярамый. Малайларга Салават исемен кушырга ярамый, чөнки Ознакай штаты территориясында бер генә Салават булырга тиеш. 4-нче урын. Илнар Сабирҗанов. Назлы Гөлкәем. О, иномарка килә. Высокобюджетный клип бу, кроссовер алганнар. Ай-ай. Карале, бигрәк узак бара бу. Әйдә тизрәк. О, молодец.
Нинди матур күл, шундай ямлы урын. Біз неге мұнда келдік? Тоқтар, тынычлан. Мен мұнда мұрда қойған едім. Қазір қарап келем. Сүйемміл сені, сүйемгіл сені, мұңы зарларымнан күйем шул енеді. Мұңы зарларымнан күйем шул енеді. Күлкейім бәғірім. Тігінде көресің ме? Анда құяш бата. Ана тігінде көресің ме? Айы, Анда құяш шыға. сен шундай романтик. Әлбәттә. Онда нәрсе? Әйттім битінде, анда құяш бата. Ю, анда кіші бата. Кіші бата. Кіші батма анда. Кіші мында. Нишілемесің енді мұңы зарларынан күйем шул енеді. Күлкейім бәғірім нишілемесің енді. Ертең мен ойлайм, кеште мен ойлайм. Көрсең өзіңді, кеште мені тоймай. Жібер мені, мен бит ауыр. Yok, ağır түгел. Ауыр бит инде. Yok, ağır түгел. Ауыр дейсің. Көрсең өзіңді, кеште мені тоймай. Ерке баладай, келешек ел ойнай. Көрсең өзіңді, кеште мен тоймай. Ерке баладай, келешек ел ойнай. Илнар, мен есірдім бұғай. Келешек келе бәғірім, келе сірләші. Ол шәшәкілерден илхам үзіләші. Ол шәшәкілерден Моторым, мәхәббәт ул, йылға сыман. Ул менә оға әйме. Менә шул аққан вақытта әйме. Менә ул мәхәббәт әйме. Йылға сыман әйме. Менә Әді Илнар, көпсіз, юқсыз. давай, әйді. ilham izləşi. Bulbullar kebik, gürləşi. Ol şəşəklərdən ilham izləşi. Bulbullar kebik, gürləşi. Яратмай, ярата, яратмай, ярата, яратмай, яратмай. Сен нәрсе, манты яратмайсың мені? Яратым. Алдалама мені, яратмайсың сен. Ol şəşəklərdən ilham izləşi. Bulbullar kebik, gürləşi. Ой, все, Нәрсе булды. бір нәрсе де болмады. Ничек инде мен бит күреп торам, нәрседер булды. Бір нәрсе де болмады. Сен шуңа күрәмени. Бер нәрсә дә булмаганга. Ну, біз ник мұнда кетіндік вообще? Мен сиңа сюрприз әзерләдем. Ol şəşəklərdən ilham izləşi. Bulbullar kebik, gürləşi. Bulbullar kebik, gürləşi.
О, мен мында яшим. Білем. Біздің ауылда небары 4 кіні үй. Әйдә, кіребіз. Миндә шәй бар, шәй ішеміз. Ғафу ет, yok, менің ертегі әшке барасы бар. Миндә қыстыбы бар. О, қысты бұл әйдә кеттік ашарға. 3-нче урын. Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Яңа ел! Қадірлі қыш бабай, менің сеңа бір генә тілегім бар. Зинһар үшін. Миңа башқа Алмаз һәм Айдарның клипларында төшергә язмасын. Зинһар үшін. Қыш бабай, зинһар үшін. Төшергә язмасын. Якынлаша яңа ел, дулкынлана йөрәкләр, затып кала иске ел, теләп изге теләкләр. Килгән дуслар, О, бу бит татарча ММДМ. Әйе, әнә қара, Алмаз шикләүк белән. Ничек белдең? Чөнки аның башы зуррак. ганнар, күмәкләшеп тулганнар. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Бу вакытта массовкада. Құтқарығыз! Без монда! Құтқарығыз! Мондабыз! Ömürler barda, atlıyız alga, oturma sin birde muңayып. Söyüniş, şatlık, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Барлык дөнья шатлана, Рамил, әйдә карыйбыз, ничек алар клип төшерергә әзерләнделәр. Әйдә. Так, жыйылдык. Менә монда оппак, зур колонна КФУныкы сыман. Монда кызыл 2 Феррари. Массовкада биючеләр туннарда, алтын шылбырларда. Менә монда нефттан һәм шампан шәрабыннан фонтан. Алмаз, тукта! Нәрсә булды, Айдар? Битте баш. Безгә быстро деньгидән акча бирмәделәр. Ләкин бар яхшы яңалык. Мин спортмастерда бер бәягә 2 куртка сатып алдым. Ура! Клип төшерәбез! балкып яналар утлар. Яңа елдан башлана, тагын яңа шатлыклар. Кыш бабайдан бүләкләр, кушып изге теләкләр. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, Құтқарығыз! Монда! Ömürler barda, atlıyız alga, oturma sin birde muңayып. Söyüniş, şatlık, мәхәббәт, саулык, алып килсен безгә яңа ел. Ömürler barda, atlıyız alga, oturma sin birde muңayып. Сөенеч, шатлык, Тукта әле. Бу кадрда икенче музыка булырга тиеш. алып килсен безгә яңа ел. Кызык,
Кызык, нәрсе язылган икән анда? Руслан, ул хат бит миндә. Әйдә укыйбыз. Әйдә. Спортмастер 2 куртка 1 бәягә. Әйбәт тәкъдим бу, Руслан, әйдә алабыз. Спам ул, Рамил. Спам, тагын спаммыни. Ömürler barda atlayбыз алга. Утырма син бердә моңаеп. Сөйүнүч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Сөйүнүч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Алып килсен безгә яңа ел. Кыш бабай, нәрсә бүләк иткән микән миңа? Икенче урын, Гүзәлем. Ой-хай, карашларың. Миниханов Продакшн тәкъдим итә. Әйттем бит, кризис сизелә. Хәтта Салават Миниханов механик булып эшли. Точно, Миниханик. Унга сулга үтеп китеп йөрисең яннарымда. Карашларыңнан сизем бит юкка түгел барсы да. Ай-хай, карашларың яндыра йөрәгемне. Хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Күрдеңме? Нинди Салаватның реакциясы? Ул бит бүтән әйбергә дә шулай реагировать итә. Шулаймы? Әйе, кара. Ай-хай, карашларың яндыра йөрәгемне. Хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Нигә янымнан үтәсең, күрмәмешкә салышып? Туктале, бу бит Салават Минихановның клибы түгел. Ник без аның турында гына сөйләшәбез? Әйдә Гүзәлем турында сөйләшик. Әйдә. Гомер үтә дә китә бит, без йөрибез адашып. Ул бик шибәр, Матур би. тавышы бик моңлы. Ну, Салават барбыр матуррак. Ул Брэд Питт кебек. Ә Гүзәлем? А Гүзәлем Наталья Варлей. Шаяртам. Анжелина Варлей. Ай-хай, карашларың яндыра йөрәгемне. Хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Ай-хай, карашларың яндыра йөрәгемне. Хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Менә әйтәләр бит, рульдәге хатын-кыз ул граната тоткан маймыл сыман. А хатын-кыз штурвал артында. Хатын-кыз штурвал артында ул Гүзәлем. Гүзәлем. Сине күргән сайын йөрәк күбәләктәй талпына. Әйдә инде очрашабыз, кил урамның шатына. Ай-хай, О, күрдеңме? М хәрефе белән бийләр. Миниханов Продакшн. карашларың яндыра йөрәгемне. Хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Ай-хай, карашларың яндыра йөрәгемне. Хисләр
Рамил, білесіңме нәрсе турында алар сөйлештілер? Сен мені бір қошанда тыңламайсың. Салават, самолет сунды, нишләргә? Мин, һәр вакыт одеялны үзеңә тартасың. Гафу ит, матурым. Ай, қарашларың яндыра йөрәгемне. Ай, барыбер синде. Янасың, әллә күрмидисеңме? Ай, қарашларың яндыра йөрәгемне. Хисләр утында янасың, әллә күрмидисеңме? Матурым, йоклар алдыннан кемнең клибын карыйбыз? Синекенме, минекенме? Миңа барыбер, аларның барысында да мин бар. Бей, миндә бар анда. Алайса әйдә минекен карыйбыз. Әйдә. Беренче урын Максут Юлдашев. Гүзәлем. Туйдырдың инде син. Гүзәлем дә гүзәлем, гүзәлем дә гүзәлем. Бу бит икенче гүзәлем турында. Мыган. Туктале, ник ул монда музыка куймаган микән? Well, hello to you, baby, from the hazard jail. Nobody in Kentucky wants to go my bail. So bring the $40. Күрдеңме? Теге мужик аргач 1000 сумга карап ял итә. Бақшадағы хуш исле гүлләрне син жылы сулар сибеп үстердең. Йөрәккәемдә син чәчкә булып үсеп чыктың, тормышны яктырдың. Максут Юлдашев бик сәер кеше икән. Балаклар өчен концерт куя. Битемне назлы кояш нурлары әйтерсең лә ул синең куллары. Ә син аның гастрольләрен күз алдына китереп кара. Güzelim, minim güzelim, bik sağındım kile sine küresin. Güzelim, minim güzelim, bik sağındım kile sine küresin. Sayramış ol künglimde sanduğaş, yanlarımda bəğrim sin bulmağaş. Güzelim, minim güzelim, bik sağındım kile sine küresin. Güzelim, minim güzelim, bik sağındım kile sine küresin. Sine gene min kütterge ezir, yazın küzün jayın hem kışında. Kütmegende karab gözlerime, sine gene yaratam dip ışılda. Birge gene biz bulurga tiyiş, ayırmasın ide bizni yazmış. Jitekleşip kulga kul ikimiz. Күрдеңме, бу клипта ирләр кызларның фотоларын карап суклана да, аннан ул кыз алар янында барлыкка килә. О, мин беренче. Айгул Туташ, мин бит сезне чакырмадым. Соң мин дә синең яныңа килмәдем. О, Русланюшка, привет! Әлфина Азгамова. Шалтыратыгыз миңа. Birge bәхет юлларын гизербез, jitekleşip kulga kul ikimiz. Birge bәхет юлларын гизербез. Güzelim, minim güzelim. Хәзер мин. Койда güzelim, шунда мин.
sağındım kilesine küresin. Güzelim, benim güzelim. Bik sağındım kilesine küresin. Güzelim, benim güzelim. Bik sağındım kilesine küresin. Güzelim, benim güzelim. Bik sağındım kilesine küresin. Güzelim, bik sağındım kilesine küresin. Güzelim, benim güzelim. Bik sağındım kilesine küresin. Güzelim, benim güzelim. Bik sağındım kilesine küresin. Güzelim, benim güzelim. Bik sağındım kilesine küresin. Gitme aның bilen uplaş. Мұның белән безнең тапшыруыбыз тәмам. Сезнең белән гадәттәгечә Рамил Агдеев Һәм Руслан Харисов клипларны шүпләделәр. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока. Атлушки. Хәтерлисезме? Тапшыруның иң башында без кунак турында әйткән идек. Каршы алыгыз безнең кунагыбыз Салават Миниханов. Па-па-па-па. Хәзер шүпшарт кагыйдәсе буенча шушы эшләпәдән Салават берәр герой исемен тартып чыгарады. Без аны бергә уйнап күрсәтәбез. Әйдә, Салават. Ага. Портос. Портос, 3 мушкетер. Киттек, дуслар. Арамис. Соңгы вакытта безнең Портос әзрәк ашы башлады бугай. Шулай. Портос. Нәрсә булды? Эй, кризис егетләр. Атос, ишеткән идегезме? Безнең Портос татарча вечеринка тавернада үткәрә. Безне бер тапкырда шакырмады. Юк. Егетләр, мин сезне обязательно чакырачакмын. Һәр пәнҗешәмбе көнне. Портос. Бездә реклама тыела. Юк, егетләр, һәр пәнҗешәмбе сезне чакырып калам. Так, каналия. Һәм инде Портос, 3 блиц сорауга җавап бирегез. Уйламыйча. Киттек. 20 бахила күпме тора? 20. Сез самолет йөртә беләсезме? Беләм. Ознакайның иң крутой егетнең кушаматы нинди? Салават Бородач. Рәхмәт, Салават Миниханов. Салават Миниханов, дуслар.